икенди намазын вакытынан алда укыгаң буламы? Хәзер көн кыска вакытта. Беренчедән, кардашлар, берниндәй намазны ла вакыты кирмәс борын укымайлар. Иртәнге буһынмы, икендеме, төнгеме? Мана намазларны берләштерү буенча бу айрым тема. Без моның турында һөйләгәйнек. Мәсәлән, сәфәр вакытында яки башка берәй сәбәп бар икән, авырый кеше яки мәсәлән үзе гамәлият кыла, операция, хирургтар мәсәлән, сәфәрдә түгел, ләкин ана шул эше кемгәлер гамәлият кылу, ул шундый вакытка туры килә. Кыскаһы, китә алмай кеше үлеп баралыр бәлки. Мана шундый вакытта ул кеше, шул хирург сәфәрдә булмаһа ла, ул намазларын берләштерә ала. Әйтәйек, өйлә башланып киткәндән алып, кояш байыгансы бәлки ниндидер кеше менән ул эш итәргә тиештер, теге үлмәһен өчен уның өстендә тора, гамәлияттар яһай. Мана шундый осракта ул намазларын кушып укый, өйлә менән икендене. Шул, былай сәбәпһез тотып кына икендене вакыты кирмәс борын укып, ул дөрес түгел, кардашлар.